Хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре, йөрәктәге иң җылы хисләр аша сезне чын күңелебездән һөнәри бәйрәмегез, мәдәният хезмәткәрләре көне белән тәбрик итәбез. Сезнең тыңгысыз, мәшәкатьле, күп тармаклы эшегездә иң тәүдә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, илһам, мәдәният үсешендә казанышлар, яңадан-яңа үрләр телибез. Якты хыялларыгыз тормышка ашсын. Мәдәният кешесенең карашы киң дөньяга, аның һәрбер тамырыннан мәңге бетмәс моң ага. Эшебез йөрәгебезгә җепләр белән бәйләнгән. Мәдәният учагында үткән көннәр бәйрәмнәргә әйләнгән. Бәйрәмнәр белән. Киләчәктә дә шулай шаулап, гөрләп, бергәләп эшләргә язсын бәйрәм белән. Бүгенге бәйрәм көнендә үземнең мактау сүзләремне түбәндәге иптәшләргә әйтәсем килә. Менә алар Муфаза Дүмәй авылында эшләп чыккан Рәзинә Вилданова, Исанбай, Рәсидә Мустафина, Күктау, Иске Күктау, Ирина Махмутова, Ырсай авылы, Рамил Ибрагимов, Аккөз авылы, Рәсилә Басырова, район харын җитәкләгән кеше, Рәфит Хамидуллин, РДКда эшләгән, Фәнирә Исанбай авылында художество җитәкчесе булып, Зәйтүнә Шәрифянова Кушбакта авыл клубында хезмәт кенәгәсен ачып карасаң, аларның бер генә урында эшләгәнлеге ачыклана. Боланда бер генә пишәт тора. Булар кайберләре инде шушы авылга килен булып төшкән кешеләр, кайберләре шушы авылда туган кешеләр. Алар үзләренең гомерләрен шушы хезмәткә, мәдәният өлкәсендә эшләүгә багышлаганнар. Алар гомерләрен халкыбызның җыр моңнарын саклауга, биюләрен, фольклорын саклауга тормышларын биргәннәр. Хәзерге көндә алар әлдә лаеклы ялга чыгуга карамастан инде үзләренең булган тәҗрибәләрен уртаклашалар, яшь буынга тапшыралар. Шушы бәйрәм көндә аларга сәламәтлек, семьяларында тынычлык, иминлек телим инде. Бәйрәм белән. Без инде барлык мәдәният өлкәсендә эшләгән коллегаларыбызны профессиональ матур бәйрәмнәре белән ихластан тәбрик итәбез. Кеше туса, йылдыз туа диләр. Син яктысы булдың йылдызның. Үзең узак күпме йөрәкләрдә, күпме якты йылдыз кабыздың, дип яза Муса Сиражи Тальян моңы шигырында. Без бу сүзләрне мәдәният өлкәсендә бик күп еллар дәвамында иҗади көчен салып эшләгән мәдәният хезмәткәрләренә юллыйсыбыз килә. Белүебезчә, мәдәнияттә эшләмиләр. Мәдәният ул үзе бер тормыш. Анда яшиләр. Шул тормыш елында мәдәният хезмәткәре үзе генә йылдыз булып балкымый, ә бик күп үсеп килүче яшь буынга да тәрбия бирә. Илебезне халыкка рухи байлык өләшүчеләр белән байыта. Аларны бик зур сәхнәләргә озата. Чөнки сәнгать тәрбиянең төп тоткасы. Бәйрәм белән сезне мәдәниятебезнең хөрмәтле ветераннары. Кырыштай ныклы сәламәтлектә, дөньяның барлык ямен тәмен татып яшәүләр насыйп итсен Ходай үзегезгә. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Алла бuyurса, безгә карата булган өметләрегезне аклап, сезнең башлангычларны дәвам итербез дип ышанабыз. Сезне хөрмәт итеп, сезнең тәрбиядә үскән яшь буын. Мәдәният ул хисләр, төсләр җыелмасыннан торган үзенчәлекле серле бер дөнья. Мәдәният меңнәрнең күңелен дәвалый, хыял, матурлык, илһам бүләк итә. Мәдәният өлкәсендә эшләгән һәр кеше аерым игътибарга, хөрмәткә лаек. Без һәр барча коллегаларыбыздан эшкә хезмәтегездә уңышлар, тамашачы тулы заллар, ихлас алкышлар телибез. Гаиләгезгә иминлек, бәхет, бәрәкәт. Мин дә инде үземнең чиратта барлык мәдәният хезмәткәрләрен, бергә эшләгән коллегаларымны чын күңелемнән безнең профессиональ бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Аларга иҗади уңышлар, иҗади үрләр, зур биеклекләр теләп калам. Барыбыз да таза сау, бәхетле булыйк. Бәйрәм белән. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле мәдәният һәм сәнгать хезмәткәрләре, ветераннар, рөхсәт итегез сезне бүген 25 март көне профессиональ бәйрәме белән котларга, сезгә саулык, сәламәтлек теләргә. Без инде бу бәйрәмгә нык әзерлек белән килдек дисәк тә була. Артыбызга әйләнеп карасак, күренеп торган эшләр бар, мактанырлык эшләр бар.
Бу инде 2019 елны алсак, зор шаралар безнең районда үтте, республика күләмендәге шаралар үттеләр. Алар берничә республика күләмендәге конкурсларда алган урыннарыбыз бар, мактанырлык саннарыбыз бар. Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, районда безнең аваз фестивале үтте. Монда инде 600-дән 700-дән күбрәк кеше катнашты. Безнең район үзебезнең коллективларны күрсәтеп, анда төрле беренче, икенче, өченче урыннарны яуладылар. Әйтеп китәргә кирәк, үзебезнең булган коллективларны, район мәдәният йортындагы коллективларны Мирас ансамблен ул инде Янауылга барып, беренче урын алып, республика конкурсында, уйнагармын конкурсында беренче урын алып кайтты. Безнең бию ансамблен, балалар бию ансамблен җитәкчесе Эльвира Миннеголова, Росинки коллективы. Алар инде безнең төрле чараларда катнашып, нәтиҗәсе инде быел Байык фестивалендә катнашып, финалга чыгып, алдагысында инде беренче урын яулар дип мин ышанасы килә. Үзебезнең театр коллективы Казанга барып урын алып кайтты. Һәм төрле яктан карасак та безнең инде күрсәтерлек коллективларыбыз бар. Безнең көчле артистларыбыз бар, хезмәткәрләребез бар. Барсына да инде мин рәхмәт әйтәсе килә. Әйтеп китәргә кирәк, безнең ветераннар да читтә калмадылар. Алар инде ветераннар хорында катнашып, алар безнең театрда, спектакльләребездә катнашып, һәм инде безнең белән гел элемтәдә эшлиләр. Шуңа инде аларга зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Авыл клубларына килгәндә, авыл клубларында безнең читтә тормадылар. Алар ел әйләнәсе төрле чараларда катнаштылар. Иң яхшы авыл клубы, иң яхшы хезмәткәр, алар барса катнашып, анда инде урын яуладылар. Яңа клублар елдагыча ачыла. Нык шатлыклы булды безгә. Карабаш авылында спорт белән бәйләнгән яңа клуб ачылды. Анда инде библиотекасы бар, клубы бар. Инде бу клубта безнең эшләр тагыдан ныгайыр дип, яңа коллективлар килеп чыгар, халык библиотекага йөрер дип ышанасы килә. Быел елда инде без Ябалак авылында яңа клуб төзи башладык. Андреевкада клубны яңадан ремонтлай башладык. Һәм инде алдагысында да безнең планнар бик күп. Җәй көне Сабантуйдан тыш республика фольклориаданы кабул итәчәк, бөтен дөнья фольклоры булачак дип без ышанасы килә. Бу чара күчерелмәде, бу чара була дип ышанабыз, бу чарага әзерләнәбез. Һәм инде 24 июль көнне безгә 150 кеше 8 илдән килеп, без үзебезнең фольклорыбызны аларга күрсәтәбез, алар безгә күрсәтерләр дип без шундый ышанышта яшәйбез. Мәдәният учагы сүнмәгән, ул гөрләп янып, кешеләр эштә барсыда эшләп, яңа спектакльләр, яңа биюләр, яңа җырлар салына инде. Һәм инде мин ышанасы килә, алдагысында да без сезгә матур концертлар белән, матур спектакльләр белән шатландырырбыз дип. Барыгызны да бәйрәм белән, саулык, сәламәтлек